Тапшыруыбызны дәвам итәбез. 2 март көнне үзенең 50 яшьлек алтын юбилеен каршы алган хөрмәтле милләттәшебез Бирюков Ильяс Махмутовичны экраннар алдына чакырып алам. Әлеге күркәм гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны яраткан тормыш иптәше Галия ханым котлап, тапшыру аркылы җылы теләкләрен җиткерергә ашыга. Кадерле кешем, минем Ульяновск өлкәсе Николаевка районы Зур Чиркли авылында якты дөньяга аваз салган. Гади авыл баласы булып үсеп, бар эшкә дә өйрәнә ул. Язмыш аны миңа 7 ел элек кенә юлларымда очраттырса да, бүген инде бу үткән елларны барлап, бушка түгел очрашуыбыз икәнен аңлыйм. Ильясым бик акыллы, тыйнак, тырыш, игътибарлы һәм ихтирамлы. Булган бар мәшәкатьне дә үз өстенә алырга тырышып, мине төрле җилләрдән ышыкларга ашыга. Әйтергә кирәк, ул бик мәрхәмәтле бала да әле өстәвенә. Инде олы яшьләрдә булган әнисен бар мәхәббәте, хөрмәте белән кадерләп, тәрбияләргә тырыша. Аңа күзләрем генә тимәсен дә, аналар аяк астында булган җәннәтләр насыйп булсын. Ильясым үз алдына эшен алып бара. Эшмәкәр буларак та ул бик җаваплы, тугрылыклы һәм гадел. Мин аны шундый булуы өчен бик яратам. Бар туганнар, дуслар белән дә ул уртак тел таба ала. Һәммәсенә карата да игътибарлы һәм ихтирамлы ул. Сөекле кешем, рөхсәт ит сине матур юбилеең белән котларга. Иратлар өчен 50 яшь ул пустяк кына. Әле гомернең уртасына гына җиткәнне аңлата. Бу чакта йөрәккә яңа көч, күңелләргә дәрт өстәлә. Алда да без кулга кул тотынып, бердәм һәм бергә булып, бер-беребезне кадерләп кенә яшиек әле йөрәгем. Булган бөтен аңлашылмаулык читкә китсен. Бары шатлыклы көннәр генә безне көтсен. Гашык булдым сиңа бер күрүдә, бар җанымны күмдең гөлләргә. Синең генә назың кирәк миңа, яратуың кирәк гомергә. Җаным диям сиңа, бик яратып, бәгырем дип тибә йөрәгем. Сиңа булган кайнар сөюемнән якты нурга күмелә күңелем. Карашың да мине саташтыра, адаштыра хисләр илендә. Онытылып, синең кочагыңда калыр идем мәңге мизгелдә. Бәхет бит ул синең барлыгыңны, сулышыңны тою янымда. Яратканың булып яшәрсең дип, синең өчен янган җанымда. Изге теләк, җылы сүздән башка таба алмыйм олы бүләкне. Минем өчен бик тә кадерле син, минем өчен бик тә кирәкле. Хөрмәтле Ильяс Махмутович, матур юбилеегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Yarattım min seni yarattım. Sin deyip can attım. Karattım özüne karattım. Kullarımda Güzlerim güzlerinde. Yüreğimde Bilmek min yaşımın sinde. Kullarımda Güzlerim güzlerinde. Yüreğimde Bilmek min yaşımın sinde. Tartıldı günülnün tartıldı. Neşkelerden neşke kıllar. Yaratu mыңнарын. Жанымда тыңлалы Kullarыңда. Күзләріңдә. Йөрәгіңдә. Димәк мин яшим синдә. Kullarыңда. Күзләріңдә. Yüreğimdə
demek min yaşayım sende. Kullarımdan olma, Yo'g'alma yo'limdan yo'g'alma, Tınalmayın min sensiz tınalmayın. Turalmayım sensiz turalmayım. Kullarımda, Gözlerimde, yüreğimde. Demek min yaşayım sende. Kullarımda, Gözlerimde, yüreğimde. Demek min yaşayım sende. Yüreğimde. Demek min yaşayım sende. Yüreğimde. Demek min yaşayım sende.